Қайдан келе сірлі сихри болмам. Халық тарихыдай бұрынғы, әйтірсің ил ана тыңлап барған, болған шақта юлы қараңғы. Қайдан келе болмам, шал ділден ишіліп ағамның сағыш. Тек табиғат баласынағына, табиғаттан бүләк бұтауыш. Әй шушыман, қабатланмас бұлман, жанқайларыны ала күйретіп. Жырға мүмкін әлі үйретірге, әбит мұңға болмай үйретіп. Қадірлі достар. Xayrlı kеш, mühterem milletteşler, merkezimiz konakları. Rüstem Яхин исемен ишетмәгән, аның иҗатын белмәгән бер генә татар кешесе дә юктыр мөгаен. Татар халкына гына түгел, аның әсәрләре башка милләт кешеләренә дә яхшы таныш. Композитор хакында күпләребез мәгълүматлы булсак та, аның тормыш юлына кабат күз салый гән. Rüstem Яхин Казанда туып үсә. Туганы танылган җырчы Мәрьям Рахманкулова киңәше белән 13 яшьлек Рөстәм Казанның беренче балалар музыка мәктәбенә укырга бара. Мәктәп директоры Рубим Львович Поляков һәм фортепиано укытучысы Антонина Васильевна Чернышова баланың сәләтен күреп, аңа укуын Мәскәүдә дәвам итәргә киңәш бирәләр. Мәскәү музыка училищесында Рупахның фортепиано сыйныфын тәмамлаганнан соң 1941 елда Рөстәм Яхин Мәскәү консерваториясына укырга керә. Бөек Ватан сугышы башлану сәбәпле яшь музыкантны армиягә алалар. Сугыш беткәч, ул консерваториядә укуын дәвам итә.
Консерваторияны уңышлы тәмамлап, композитор Казанга кайта. Берничә ел Казан консерваториясында белем бирә, алга таба калган гомерен ул иҗатка багышлый. Әйе, татар халкының Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Хадил Кутуй, Фәрит Яруллин кебек күпме асыл затлары сугыш кырларында ятып калды. Әле ярый, Ходай Тәгалә бу дәһшәттән Рөстәм Яхинны саклап калган. Әле ярый безнең бәхеткә, халкыбызның җанын моң бишегендә тибрәтергә, аның рухын сафландырырга, җанын дәваларга Рөстәм Яхин булган. Бөтен иҗаты татар халкының рухи чишмәсе белән тыгыз бәйләнгән кояшлы композиторыбызның җырлары белән сәхнә өстендә Татарстанның халык артисты Георгий Ибушев.
1950 еллар. Рөстәм Яхинның «Дулкыннар», «Күңелемдә яз», «Оныта алмыйм», «Кем белер кадримне» кебек җырлары, романслары радиодан, сәхнәләрдән көн сайын диярлек яңгырый. Ул еллар профессиональ җырчылар да, һәвәскәр башкаручылар да Рөстәм Яхин әсәрләре белән сихерләнгән еллар иде. Чөнки Рөстәм Яхин әсәрләре татар музыкасында моңа кадәр ишетелмәгән яңа аһәңнәр, яңа интонациялар белән тыңлаучыларның күңелен үзенә җәлеп итте. Бу әсәрләр татар профессиональ җыр язмасында яңа дәвер, Рөстәм Яхин дәверен тудырды. Халык мәхәббәтен яулаган күп кенә җырчылар Рөстәм Яхин җырларын башкарып зур сәхнәгә аяк бастылар. Аларны гомер буе мәшһүр композиторыбызның җырлары озата барды. Ә хәзер сәхнәгә Рөстәм Яхинның күп кенә җырларына канат куйган җырчыбызны чакырабыз. Сезнең хузурыгызда Татарстанның халык артисты Резидә Галимова. Thank you.
йомшак күңеллелек, әдәплелек, чын музыкаль сәләт, кешеләргә һәр вакыт ихтирамлы мөнәсәбәт саклый алу, тынаклык, олы җанлылык. Рөстәм Яхин бик күпләрдән әнә шушы күркәм сыйфатлары белән аерылып тора иде. Бәйрәм сәхнәсендә халыкара конкурслар лауреаты, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты Артур Исламов. Музыкада миллилек нидән гыйбарәт дип сораганга Рөстәм ага булай дип җавап биргән. Дала җыры бар, таулар җыры бар, урман яисә диңгез җыры бар. Мин шул төбәкләрдә яшәүче халыкларның үзенчәлекле моңын күздә тотам. Рөстәм Яхинның милли моң белән эретелгән җыры яңгырый. Башкара Эльза Исламова.
шагыйрьләрне шиксез хөрмәт итә иде. Еш кына ул Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Сибгат Хаким, Мустафа Нугман, Әхмәт Йиргәй, Гөлшат Зәйнәшева шигырьләренә мөрәҗәгать итте. Күп кенә шагыйрьләребез композиторга булган ихтирам, юксыну, ярату хисләрен үзләренең шигырьләренә салдылар. Мәхмүд Хөсәйн, моңыбызның йөзе кашы. Рөстәм Яхин дисәм күңелемдә, шишмә булып шыңлы якты моң. Сәйдә ширекилеген кыйбла иткән җырчысы ул татар халкының. Әки язып танылучы затлар Яхин гына түгел дөньяда. Талантсызлар чатыр кыра алмый, моң баш төрткән зәңгәр кыяда. Халык күңеленә андыйларның сукмак таба алмый исеме. Яхин моңа кояш булып балкый, хәтерләтә язгы иделне. Милли романслар чәчәк аткан, моң бакчабыз үссә, ямләнә, бакчага ям индерүче Яхин үзе классикка әйләнә. Яшьтән ул ана назын тойды, рухын аның җыры җылысын. Сайрады ул яшь сандугач булып, үз халкының тоеп сулышын. Шуннан башлап газиз анасының байрак итеп хәер дугасын, кыю җәеп иҗат кылачын. Моңыбызның йөзе кашы Яхин сөендерә сәнгать дөньясын. Әни, бу төшенчә Рөстәм Яхин өчен аеруча кадерле, изге сүз. Чөнки композитор белән аның әнисе Мәрьям апа арасындагы мөнәсәбәт үзе мәңгелек җырга тиң. Казан байлары Мусиннар нәселеннән булган Мәрьям апа шигырьләр иҗат итә, халык җырларын яратып башкара. Рөстәмнең әтисе бик яшьли вафат булганнан соң, баланы тәрбияләү әнисе җилкәсенә төшә. Үсә төшкәч, Мәрьям апа улына фортепиано алып бирә һәм аны музыка мәктәбенә йөртә. Мәрьям апа хакында белемле, әдәпле, тыйнак, зәвыклы, зыялы, кунакчыл ханым иде дип яратып һәм сагынып искә алалар. Эльза һәм Артур Исламовлар башкаруындагы хәзер яңгыраячак җыр дөньяга бөек композитор тудырган Мәрьям апа рухына дога булып барып ирешсен иде.
Рөстәм Яхин күп кырлы композитор. Ул төрле жанр һәм стильләрдә бердәй дәрәҗәдә уңышлы иҗат итте. Нәкъ менә Рөстәм Яхин беренче мәртәбә татар музыкасына поэма, сюита, ноктюрн, прелюдия, вальс-экспромт, музыкаль мизгель, канцона, юмористика кебек төшенчә жанрлар алып керде. Рөстәм Яхин Мәскәү консерваториясында укыганда диплом эше буларак фортепиано белән оркестр өчен концерт тәкъдим итә. Композитор Казанга кайткач та әлеге хезмәтен дәвам итеп, аның тагын 2 бүлеген яза. Бу әсәр татар музыкасы тарихында фортепиано һәм оркестр өчен беренче концерт була. Искитмәле гүзәл, тиңдәшсез әсәр ул. Мәңгелек әсәр. Сәхнәдә Ла Примавера Казан камера оркестры, оркестрның сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рөстәм Абязов, солист, халыкара конкурслар лауреаты, Татарстанның халык артисты Рэм Лафин.
атап язды. Андай әсәрләр яраткан җырчыбыз Зилә Сынгатуллина репертуарында да шактый. Шуңа күрә хәзер сәхнәгә сөекле композиторыбыз белән якыннан аралашып яшәгән, татар сәнгатенә бик күп җырчылар әзерләгән Казан дәүләт консерватория профессоры, Россия һәм Татарстанның халык артисты Зилә Сынгатуллинаны чакырабыз.
Георгий Ибушев. Мин жыр болып қалдым. Қазан көге ап-пак жеңіл бұран, ақлақ сida, нинди шисталып, шулаплыққа қушылып, жыр тарала, ғажапсынып қалдым тоқталып. Қазан өзі тынып қалған төслі, шушы жырға, шушы тауышқа, урамларына байқап жырың йөри, жанны түріп жеңіл сабышқа. Нинди ихлас, шын йөрәктән бу жыр, сиреннәренең шавы тылында. Беренче кар, шушы җиңел аклык, синнән сәлам төсле тоела. Оча парлар, һәҗр һаман агла, туктап кала карган күңелләр. Үзгәләнеп кемне сагына җырчы, күзләрем тик сине эзлиләр. Туктап торам, гүя шушы изгел сихрләде мине юлымда. Мин жыр булып калдым сезгә диеп, эндәштем күк үзең җырында. Татар дәүләт филармониясе архивында Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәриф улы Шәймиевның филармониянең 70 еллыгына багышланган тантаналы кичәдә ясаган чыгышы саклана. Рөстәм Яхин иҗатын шиксез хөрмәт иткән Минтимер ага үзенең чыгышында бөек композиторның иҗаты хакында да тирән уй-фикерләре белән уртаклаша. Әйдәгез хәзер сәгать телләрен бераз гына артка күчереп, шул көннәргә әйләнеп кайтыйк. Игътибар экранда. Яхиннаны біз тиешлі барлыққа көтергеніміз жоқ. Шынкай шынлап айтамын мұны, мен бүгін бұрышлап қойғанды келмедім мұнда. Но Яхиннің ижатын әлі біз дұрысыңыз айтканда өз дәрежесіне оны башқа төбектерде башқа қойбір нелер, башқарушылар бәлкім бізге қарағанда да оларға кетіп мінді беккет тұралып бара башқаралар. Мұның тұғында бізге ойларға керек. Яхин ол бүйіклерінің бір бүйігі деп айтылады. Бұл Шәймиевке гына шулай тыйылған деп ойламаңыз. Ол уақыт өзі көрсетір. Мен дұрыс өткенде маған бүгін ұшана. Шулай екен. Шынап айтамын. Ол дұрыс өткенде бүтін халық, бүтін милләтіне қарамыша, еліне қарамыша, бүтін халық башқара тұрған. Дұрыс өткенде музыка. Қой сияқты ғана қарасында. Рөстәм Яхин татар музыкасында роман жанрын тудырушы, аңа нигез салушы дисәк, аз гына да ким булмас, арттыру булмастыр. Ул үзенең иҗат гомерендә 450-гә якын романс һәм лирик җырлар иҗат итте. Хәзер сәхнәгә мәшһүр композиторыбыз әсәрләренә гомере буе тугры калган җырчыбызны чакырабыз. Каршы алыгыз, бәйрәмебез кунагы, Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Салават Юлай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Идрис Газиев.
Яхин музыкасы белән кызыксыну татар аудиториясе белән генә шикләнмичә еракларга тарала. Аның әсәрләре төрле милләт башкаручылар репертуарында лайыклы урын били. Ә менә вокалистларның Михаил Глинка исемендәге халыкара конкурс программасына Рөстәм Яхин әсәрләренең кертелүе, бу татар композиторын Рәсәй күләмендә тану, аның иҗатының югары дәрәҗәдә икәнен ассызыклый. Бәйрәм сәхнәсендә Татарстанның ат казанган артисты Юлия Җиһаншина. Я хочу пригласить на сцену человека, который не только является страстным пропагандистом музыки Рустема Яхина, но этот человек был большим другом композитора. Более того, этот человек был свидетелем написания и первым слушателем романса, который сейчас прозвучит. На сцене народная артистка Республики Татарстан, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан Маргарита Коварская. Если ты уйдешь и придет весна, но не для меня, но не для меня, опустеет мир, станет день темнее. Без тебя, без улыбки твоей. Если ты уйдешь, если ты уйдешь, на глазах моих не увидишь слез, просто на земле станет холоднее, станет меньше счастливых. Рөстәм Яхин үзе исән чакта ук рәсми җитәкчелек тарафыннан бөек дигән бәя ала. Татар сәнгате тарихында СССРның халык артисты дигән мактаулы исем йөртүчеләр күп түгел.
Алар театр артистлары Халим Абджалилов, Шәүкәт Биктимиров, Габдулла Шамуков, режиссер Марсель Сәлимҗанов, җырчы Азат Аббасов һәм юбилярыбыз Рөстәм ага Яхин. Бүгенге юбилей кичәсендә бөек композиторыбызның әлеге мәртәбәле исемне йөртүче замандашларын да яратып һәм юксынып искә алабыз. Еллар узуга карамастан Рөстәм Яхин моңнары онытылмый. Ул җырлар һәр чак яшәешкә рухландыра, яктылыкка, пакьлеккә омтылдыра. Шуңа күрә җыр сәнгатенә килүче яшьләребез дә сөекле композиторыбызга еш мөрәҗәгать итәләр. Чөнки Рөстәм Яхин әсәрләре вокал мөмкинлекләрен ачу өчен яшьләргә осталык мәктәбедән ул. Каршы алыгыз, сәхнәдә күп санлы тамашачыларның мәхәббәтен яулаган җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһиров.
Татарстанның Мактадан нәшрче Илмир Каиров. Китмә сандуға җыры белән Рөстәм Яхин исән чагында ук үзенә һәйкәл куйды дип язган иде сөекле шагыйрәбез Гөлшат Зайнашева. Әлеге җырның кечкенә генә тарихы да бар. Ул елларда композиторлар берлегендә һәр атнаның пәнҗешәмбе көнендә яңа әсәрләр тыңлау оештырыла. Шундый пәнҗешәмбе утырышларының берсендә Рөстәм Яхинның «Китмә сандугач» җыры тыңлана. Салкын кышкы көн. Рөстәм Яхин үзенә бер тыйнаклык белән рояль янына килеп утыра да, үзе уйнап, яңа җырны үзе җырлап күрсәтә. Соңгы аккордлар тәмамланганда барлык тыңлаучылар дәррәү кул чабып композиторны кайнар котлыйлар. Альберт Семенович Лемон урыныннан тора да, «Молодец, Рөстәм! Бу гади сандугач түгел, ә шампан шәрабына коенган сандугач» дип аның кулын кыса. Александр Сергеевич Ключеров исә «Гүзәл җыр иҗат иткәнсең, Рөстәм, собака! Озын гомерле булсын бу сандугач» ди. Дулкынлануыннан кып-кызыл булган Рөстәм Яхин сабыйларча куанып, әле бер якка, әле икенче якка башын иеп тыңлаучыларга рәхмәт әйтә. Каршы алыгыз, сезнең каршыгызда Фирүз Каһиров. Китмә сандугач.
Казанда büyük композиторның исемен мәңгеләштерү уңаеннан зур эшләр башкарыла. Казан шәһәрендә урамнарының берсе Яхин исемен йөртә. Инде 13 ел дәвамында камера җырчыларының Рөстәм Яхин исемендәге халыкара конкурсы үткәрелә. Казандагы 3-нче номерлы балалар музыка мәктәбендә Рөстәм Яхин исемендә. Тиздән Яхин исеме белән бәйле тагын бер зур вакыйга көтелә. Казанда мәшһүр композиторга һәйкәл ачылачак. Бүген биредә 2нче тапкыр Рөстәм Яхин исемендәге классик музыка фестивале үткәрелә. Фестиваль кысаларында дөнья күләм танылган пианистлар катнашты. СССРның халык артистлары Элисо Версаладзе, Нани Бриквадзе, Александр Гиндин, шулай ук Сергей Захаров чыгышында көтелә. Композиторның кыла җитмәс иҗатын бер кичәдә генә башкарып бетерү мөмкин түгел. Рөстәм Яхинның дөнья күләм югарылыктагы иксез-чиксез музыкасы ул безнең милли мирасыбыз, гасырлардан гасырларга күчеп килгән рухи байлыгыбыз. Без бүген Рөстәм Яхинның бетмәс-төкәнмәс киң кырлы могҗизави моң дөньясын, аның сырын бәлки тулысынча аңлап та бәяләп та бетерә алмыйбыздыр әле. Киләчәктә ул яңа кырлар белән ачылыр дип ышанасы килә. Композитор әйтерсең безгә бүген дә җырланмаган әле безнең җыр дип эндәшә сыман.
30 август. Байрак булып балкый Татарстан күгендә. Легендаға тиң булырлык көннәр. Истә күңелдә. Композитор калдыргансың нимын? Үзе җавап бирә безгә бу моң. Яшәүгә гимн, тормышка гимн, Татарстанга гимн. Рөстәм Яхин сәясәтче булмаса да, 1990 елларда Татарстанның дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителгән көннәрдә аның күңеле мәйданнарга ташып чыккан халык янында иде. Халкыбызның киләчәгенә ышанычын, өметен, якты хыялларын ул үзенең җырларына салды. Рөстәм Яхинның туган ягым җырының көе 1993 елда Татарстан Республикасының гимны итеп кабул ителде. Текст авторы Рамазан Байтемиров. Шагыйрь сүзләре белән әйтсәк, милләтне олы эшләргә өндәп, сүзсез дуга булып яңгыраган бу көйдә Рөстәм аганың йөрәге тибәдер шикелле. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез әле басып, әлеге җырны бергәләп башкарыйк. İcadımda her vakit ihlas buldum. Kişilerge bari tük yaxşılık, yaktılık nuruna iterge tırıştım. İcadım canımның bir ülüşü bulup, kileşekte de saklansın idi. Rüstəm Yakin. Рөстәм Яхин исемендәге классик музыка фестиваленең гала концерты шуның белән тәмам. Sağ olun. Rüstəm Yakin bunların yorumlarında hava kışlasına nasip olsun.